Исәнмесез, туры эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина. Иң элек бүгенге тапшырууның төп темалары хакында. Кластерлар үсеше өчен партнерлык бүген Чаллыда шул исемдәге халыкара конференция ачылды. Ачылыш тантанасында Рөстәм Миңнеханов катнашты. Урында Ләйсән Ханова булып кайтты. 22 майда шәһәрдә праймерис үтте. Дәүләт думасына кандидатлыкка кемнәр узды, Гүзәл Шихапова ачыклады. Финанс белгечләре сәламәт яшәү рәвеше өчен банк салым инспекциясе хезмәткәрләре үзара көч сынашты. Көн сайын 50-70 чакрым, атна сайын яңа аяк киеме. Хакасия Республикасында яшәүче җәяүле сәяхәтче белән хәбәрчебез очрашты. 11 пилот проекты арасында Чаллы беренче урында. Бүген кластерлар үсеше өчен партнерлык дип исемләнгән халыкара конференциядә шулай дип белдерделәр. Анда барлыгы 13 моны шәһәр җитәкчелеге катнаша, делегатлар саны 600-дән артык. Аның ачылышында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Конференциянең пленар өлешенә кадәр анда катнашучылар энергетик каршында техника күргәзмәсе белән танышты. Теманы хәбәрчебез Ләйсән Ханова дәвам итә. Электробуслар, амфибия машиналары, бронялы техника. Бирдә Рөстәм Миңнеханов игътибарына шуп контейнерларын алыштырырлык баклар системасын тәкъдим иттеләр. Аны фирма пилот проекты буларак Комсомол районы территориясендә файдаланырга ниятли. Площади занимает намного меньше. Бу контейнерлар күпкә азрак мәйданны алып тора. Шуп һәм калдыкларга бернинди явым төшемдә куркыныч түгел, бузылган истә юк. Нәтиҗәдә ишек алларында культура да яхшыра. Әлеге күргәзмә үзенә күрә моны шәһәрләр үсешендә кластерлар ролен күрсәтә дә инде. Конференцияда бу хакта уртага салып сөйләштеләр. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов әйтүенчә, бу ил күләмендә мөһим чара. Чаллы узган ел социаль-икътисади үстерелешле территория статусын алды. Нам букву там добавили еще больше, да, чем други. Ну, наверное, какой-то смысл здесь есть, хотя некоторые полномочия урезали. Чаллы, Түбән Кама, Алабуга, Зәй һәм башка Кам буе район шәһәрләре белән бер рәттән Кама инновацион кластерын тәшкил итә. Президент кластерның хәтта катлаулы икътисади шартларда да югалтуларны киметергә булышуын билгеләп үтте. Тик шулай да моны шәһәр һәм кластер симбиозы булырга тиеш диде ул. В принципе, мы ничего нового не хотим сделать. Без бернинди яңа нәрсә дә уйлап тапмыйбыз. Чаллы автомобиль заводы белән аерылышсыз. Бирдә шулай ук Иннокам үзәге дә бар. Әмма республикада булган потенциалны кластерга берләштерәбез икән, моннан уңай нәтиҗә күбрәк булачак. Экспертлар билгеләп үткәнчә, Россиядә 300-дән артык моны шәһәр исәпләнә. Аларның 30-ы белән актив эш алып барыла. Аларга инженерлык шелтәрләрен булдыру, укыту, өстәмә эш урыннары булдыру буенча финанс ярдәме күрсәтелә. Кластерларның файдасы расланды, диде алар. Динамика по объему произведенной продукции. Продукция ясап чыгару буенча уңай динамика күзәтелә. Яңа эш урыннары булдырыла, хезмәт нәтиҗәлелеге арта. Ягъни кластер авыр катлаулы шартларда да территорияләргә үсәргә мөмкинлек бирә. По набережным Челнам у нас пилот из 11 городов. Набережные Челны у нас пилот номер 1. Моны шәһәрләргә ярдәм итү буенча бердәм исемлек булдырылган. Алар барлыгы 95 төрле. 11 шәһәр арасыннан Чаллыга ярдәм беренче урында. По Минэкономике вы можете получить 67 видов субсидий. По Минпрому 9 видов субсидий. По линии Минтруда, линии Минсельхоза, Минвостока, Минкавказа, моногорода, но правда вот те, которые на Востоке и на Кавказе находятся, у них есть спецмеры. Значит, по линии фонда содействия развитию ЖКХ. Мы из 14 направлений по 8 работаем. Без бүген 14 юнәлешнең 8 буенча эшлибез. КАМАЗ генераль директоры башмы мэрма бусы мөһим түгел. Иң мөһиме омтылыш бер булырга тиеш. Без уртак эш башкарабыз. КАМАЗ базасында моннан берничә ел элек оештырылган мастер индустрия паркы кластерларның нәтиҗәлелегенә тагын бер дәлил булып тора. Для КАМАЗа мы сегодня имеем огромное преимущество перед многими нашими партнерами в том, что когда мы привлекаем сюда партнеров и говорим, что мы хотим от тебя вот такой-то объем продукции по такой-то цене, мы ему сразу можем сказать, вот тебе площадка, где ты можешь в оптимальные, минимальные сроки создать бизнес, и мы тебе даем гарантию, что мы тебя будем считать привилегированным поставщиком. Конференцияда 300-дән артык шәһәр җитәкчесе катнаша. Ул 2 көн дәвам итәчәк. Ләйсән Ханова, Дмитрий Рачеев, яңалыклар. Кластерлар үсеше буенча халыкара конференцияның дәвамы буларак Чаллы һәм Тольятти арасында килешү төзелде. Бу ике кала моны шәһәрләр арасында иң эреләре. Документны ике шәһәр җитәкчесе Ноэль Мәһдиев һәм Сергей Андреев имзалады. Аның нигезендә Чаллы һәм Тольятти арасында 2016-2017 елларда социаль-икътисади хезмәттәшлек булдырылачак.
Татарстан эшмәкәрләренең президентка сорау бирү мөмкинлеге бар. Рөстәм Миңнеханов бизнес һәм хакимият ачыктан-ачык сөйләшү проекты кысаларында 10 июнь көнне Казанда эшмәкәрләр белән очрашачак. Аны президент карамагындагы эшмәкәрләр хокукларын яклау буенча вәкаләтле Тимур Нугманов оештыра. Мондый аралашу шундый форматта 5нче тапкыр үтә. Президентка борчыган сорауларны бирер өчен бизнес-власть РФ сайтында теркәлергә яки экранда күрсәтелгән электрон адреска заявка юлларга кирәк. Шулай ук 843 203 44 17 телефонына шалтыратып та сорау бирергә мөмкин. Сораулар 27 майга кадәр кабул ителә. Бу елларда шәһәрдәшләр Дәүләт Думасына кандидатлыкка кандидатлар сайлады. Бюллетеннарда партия исемлеге һәм бер мандатлы округ буенча кандидатлар сайларга кирәк иде. Ял көне булга карамастан шәһәрдәшләр тавыш бирүдә актив катнашты. Көннең беренче яртысында 30 меңләп кеше сайлау участогына килеп, үзенең гражданлык бурычын үтәде. Шалыда алдан сайлаулар көнне 34 участок эшләде. Ял булуга да карамастан шәһәрдәшләр хисап участокларына иртәдән үк килде. Я хочу участвовать. Минем мондый чараларда катнашасым килә, чөнки кайбер мәсьәләләрне хәл иткәндә минем фикеремдә исәпкә алынырга тиеш. Безнең шәһәребезнең, илебезнең тормышы, киләчәге минем өчен барыбер түгел. Бу сайлаулар бик мөһим һәрбер кеше өчен һәм һәрбер кеше үзенең тавышын, үзенең кандидаты өчен бирергә тиеш. Һәм әлбәттә инде һәрбер кеше дә шушы өлкәдә үзенең эшен күрсәтергә тиеш. Шәһәр башлыгы Наил Мәһдиев та көннең беренче яртысында үз тавышын бирде. Ул кандидатлар арасында Дәүләт Думасында урын алырга лаеклылар бар дип белдерде. Там многие известные люди. Күбесе танылган кешеләр, алар инде уңышларга ирешкән, үзләренең тырышлыгын сүз белән генә түгел, эш белән күрсәткән кешеләр. Республика буенча праймериз вакытында 5 меңнән артык күзәтүче сайлауларның гадел һәм тыныч узуын тәэмин итте. Өлкәннәр дә, яшьләр дә бик актив тавыш бирәләр. Иртәнге якта хәтта халык күп булу сәбәпле бераз чиратлар да булды. Шуңа күрә мин инде бу сайлауларның үтүен бик югары бәялим. Бердәм Россия фиркасы праймериз нәтиҗәләрен 25 майга кадәр игълан итәргә тиеш. Җиңүчеләр 18 сентябрьдә узачак Россия Федерациясенең Дәүләт Думасына сайлауларында катнашачак. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Финанс белгечләре сәламәт яшәү рәвеше өчен банк салым инспекциясе хезмәткәрләре үзара көч сынашты. Көн сайын 50-70 чакрым, атна сайын яңа аяк киеме. Хакасия Республикасында яшәүче җәяүле сәяхәтче белән хәбәрчебез очрашты. Впервые в Казани состоится долгожданное выступление самого известного мотивационного спикера Ника Вуйчича. 30 мая. Татнефть-арена. Прикоснись к живой легенде. Билеты на официальном сайте lifejumping.ru. Магазины цветов и подарков «Веранда». Всегда свежесрезанные цветы, комнатные растения, а также игрушки, подарки и сувениры. Оформление свадеб, декор любой сложности, доставка цветов и подарков. Работаем круглосуточно. Остановка «Центр», дом 4301 и остановка «Пединститут». Европейский подход к лечению аденомы и простатита. Урологический центр «Урамед». Звоните 49 22 10. Сез яңалыклар тапшыруын карыйсыз һәм без дәвам итәбез. Сабантуй гүзәле бәйгесенең финалчылары белән якынрак радио дулкыннары аша танышып булачак. Алдагы 10 көндә Күңел радиосы кызлар белән интервью оештыра. Сабантуй гүзәле исеменә дәгъва кылучылар туры эфирда финалга әзерлекләре, яраткан шөгыльләре турында бәян итә. Күңел радиосының бүгенге кунагы Чаллы кызы Айсылу Вәлиева. Аңа 18 яшь, Казан милләт тикшерү техник университетында икътисадчы һөнәрен укый. Буш вакытында биергә ярата. Сабантуй гүзәле булу Айсылуның балачак хыялы. Кечкенә чактан ук мин Сабантуйның майданында катнаштым. Анда инде беренче тапкыр Сабантуй гүзәлләрен күрдем. Алар шундый матур, тыйнак кызлар иделәр. Минем дә зур үскәч, алар кебек шулай итеп матур итеп Сабантуй гүзәле буласым килде. Иртәгә Күңел радиосында бәйгенең чираттагы финалчысы Олия Гатаулина белән әңгәмә булачак. Радиога шалтыратып кызларга сорау бирү мөмкинлеге дә бар. Бәйгенең финалы 2 июньгә билгеләнгән. Тантана Сара Садыхова исемендәге концертлар залында кичке сәгать 7дә башланачак.
Шолыда быйыл Сабан тыгыдаттагыдан алда 5 июньда үтәчәк. Бәйрәм чаралары Яр буе мәйданында иртәнге сагат 10-да башлана, төрле бәйге ярышлар сагат 12-дән старт ала. 16 сәгатьтә көрәш. Кичке бәйрәм концертын тамашачыларга Шолы ТВ һәм Күңел радиосы бүләк итәчәк. Кичке 7-дән 9-га кадәр сәхнәдә радио диджейлары, Шолы ТВ тапшырулары алып баручылары булачак. Танылган эстрада йолдызларының килүе көтелә. Артур Марат дуэты, Гөлназ Сираева, Эльмира Нагыймова, Руслан Керметдинов, Резида Шәрәфиева, Алсу Фәрәкшина һәм башкалар. Килми калмагыз. Аллергияга бирешмәсәң, бал авырудан яхшы дәва дип белгечләр. Ул кан составына яхшы йогынты ясый, иммунитетны арттыра. Моннан тыш бал энергия чыганагы да. Бер калак балда кеше организмы өчен көн буена җитәрлек кирәкле матдәләр бар. Әмма бу татлы ризыкны сайлый белергә кирәк. Сыйфатлы балны кая сатып алып була? Бу хакта алдагы сюжетта. Камаз мәдәният сарайында бал ярминкәсе елда оештырыла. Умарташы Пегановлар гаиләсенең даими сатып алучылары да бар. Алар балның сыйфатлы булуында шикләнми. Умартачылар әйтүенчә, алар татлы ризыкны кәрәзләрдә саклыйлар. Во-первых, это производители. Балны умартачылар үзләре сатта киң сайлап алу мөмкинлеге бар. Моңа кадәр балны базардан ала идек, анда сайлап алып булмый, сыйфаты да шикле. Әлеге ярминкәдәгесен ашап караган идем, бик ошады. Өстәвенә сатып алучыларга бүләкләр дә бирәләр. 1 килограмм бал сатып алучыларга бүлеккә 1 килограмм чәчәк бала. Татлы ризыкның әлеге төрен ярыштыручылар ярминкәдә 3 литр балны нибары 1000 сумга алырга мөмкин. Не только можно купить, но и можно и на вкус попробовать. Да еще здесь проходят акции. Можно по акции купить дешево. Бабушка у меня, сахарный диабет у ней, сахар нельзя. Она говорит, давай мед покупаем. Ярминкәдә балның 30-га якын түрі тәкъдим ителә. Умартачылар товары иң таләпчән сатып алучылар күңеленә дә хуш киләчәк. Шикәр диабеты белән авыручылар да ярминкәдән буш кул белән кайтып китмәячәк. Белая акация. Серви агачы балы шикәр диабеты күз авыруларыннан файдалы. Әлеге бал балаларны кыбылып санала, ул аллергия берми. Серви агачы балы табигатьтә булган иң файдалысы һәм көчлесе булып санала. Бал кортлары аны таулардан җыя. Бал күргәзмәсе Камаз мәдәният сарайында 23 майдан алып 30-на кадәр дәвам итәчәк. Айгөл Юнусова, Елена Камалова, яңалыклар. Уку елы тәмамланырга санаулы көннәр калып бара. Мәктәпләрдә соңгы кыңгырау бәйрәмнәре 25 майда үтәчәк. Быел 11 сыйныфны Чаллыда 1740, 9 классны 4000-нән артык бала тәмамлый. Алар өчен җаваплы чор башланырга тора. Беренче бердәм дәүләт имтиханнары 27 майга билгеләнгән. Чыгарылыш сыйныфлар бу көнне география һәм рус әдәбиятыннан сынау тота. Банк салым инспекциясы финанслар идарәсе хезмәткәрләре үзара көч сынашты. Шәһәрдә финанс хезмәткәрләренең спартакиадасы узды. Әлеге чара 6-нчы ел уздырыла. Ел саен катнашучылар саны арта бара. Быел биредә 14 команда катнашты. Турникта күтәрелү 100 метрга йөгерү һәм башка ярышлар идарә башлыклары гади белгечләр спартакиадада синең дәрәҗәң түгел, ә физик яктан әзерлек мөһим. Финанс өлкәсендә эшләүчеләр әлеге ярышларга җитди әзерләнгән. Готовились мы целый год. Ел дәвамында әзерләндек. Мондый ярышлар ел саен уза бит, алдан белдек. Катнашучылар арасында спорт белән шөгыльләнүчеләр дә бар. Шуңа күрә узган елда урыннар да алган идек. Здесь собрались. Биредә бүлек башлыклары да, белгечләр дә бар, төрле бүлекләр катнаша. Без тырышып әзерләндек, җиңүгә өметләнәбез. Әлеге ярышларда ГТО нормаларындагы физик күнекмәләр дә кертелгән һәм бу юкка гына түгел ди оештыручылар. Так как все-таки финансовая работа, это прежде всего сидячая работа. Финанс хезмәткәрләренең эше утырып эшли торган, шуңа күрә сәламәт яшәү рәвешен пропагандалыйбыз. Киләсе елдан ГТО нормаларын тапшыру мәҗбүри булырга мөмкин. Шуңа күрә бу үзенә күрә шуңа әзерлектә. Ярышлар азагында нәтиҗәләр чыгардылар. Кемдер җиңүче кубогын алса, берәүләр шәхси уңышлары өчен югары бәягә лаек булды. Әмма кем генә җиңсә дә, мондый чара хезмәткәрләрне берләштерә ди ярышларда катнашучылар. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, яңалыклар. КАМАЗ заводы Бәллүр компас бәйгесенең җитештерү предприятиеләренең иң яхшы экология проекты номинациясында беренче булып табылды. Тантаналы бүләкләү Краснодарда узды. Бәллүр кубокны Чаллыга заводның матбугат хезмәте җитәкчесе Олег Афанасьев алып кайтты. Бәйге беренче тапкыр 2012 елда үткәрелде. Быел анда Россия һәм төрле ил шәһәрләреннән 300-дән артык проект катнашты. Бәллүр компас Россия милли география, экология һәм табигый тарихи мәдәни мирасны саклауга чакырылган премия. КАМАЗ
һәм газлы двигательле автобус шассилары ясаучы заводны бәйге экспертлары Советы югары бәяләде. Хакасия Республикасында яшаучы Василий Юдин шолдыға қадар жеяу келіп жеткен. Кісәді 200 сум, рюкзакта костюм һәм плед. Үзімнің мисалымда ул ил халқын бір нәрсәдән дә қорықмасқа өйрәтем ди. Әлегә егет 3500 километр жеяу атлаған. Планда тагын 1000 шақырым. Сәяхәтче белән хәбәрчебез очраштым. Мы в набережных Челнах, с нами товарищи с Челны ТВ. Снимаем прекрасный город. Василий Юдин әле кичә генә безнең шәһәргә килгән. Красноярск, Новосибирск, Омск, Пермь шәһәрләре артта калган. Василий һәр шәһәрдә видеолар төшереп интернетка урнаштырып бара. Әлеге сәяхәтне ул кешелеклелек сыйфатларын тикшерер өчен социаль тәҗрибә дип атый. Махсус машиналарны туктатмый, үзләре туктаган очракта гына утырам ди. А я иду именно просто по дороге, никого не торможу, иду вдоль трассы. Вдруг внезапно останавливается какой-нибудь человек, но я точно знаю, что этот человек уже свой. То есть я сажусь в машину, там 2 минуты, мы нашли общий язык, и все. У меня так много друзей очень появилось. Василий Чаллыда да дуслар тапкан, шәһәрдәшләр аның өчен экскурсия үткәргәннәр. Өлгерә алсам, КамАЗның данлыклы йөк машиналарында күрәсе килә ди ул. Чаллы турында бары тик яхшы фикерләр генә калды ди сәяхәтче. Побывал в парке Победы, получается, посмотрел на скульптуры, полазил по БТРам. Ну, впечатлений куча, и вот добрался до набережной. У вас пока самая такая шикарная набережная, потому что именно она как набережная. То есть здесь есть пляжи, здесь куча всяких аттракционов. Чисто очень. Это классно. Василий 7 майдан бирле юлда 3000-дән артык шақырымны җәяү атлаган. Көн сайын 50-70 километр үтә. Новосибирскидан Омскига кадәр 120 шақырым атларга туры килгән. Төрле танышларында, хәтта урманнарда да төн кунган. Аяклар арымады, әмма аяк киемен атна сайын алмаштырырга туры килә ди. Видишь, уже накрываются. Бүген кич Василий Казанга юл тотты. Алда әле Түбән Новгород, Мәскәү. Ну ладно, я пошел. Давайте, пока. Гүзәл Шихапова, Тимур Ахметов, Яңалыклар. Сезгә дә көтелмәгән сәяхәтләр теләп, мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.